Теремкей. Рус халык әкияте. Басуда терем-теремкей урнашкан була. Шибен безелдек теремкей өстеннән ашып барган. Терем-теремкей. Теремкейдә кемдәсе? Дип сораган. Аңа җавап бирүче булмый. Шибен теремкей ишене керәде, шунда яши башлый. Көннәрдән бер көнне теремкей янына тычкан шыелдык җабып килгәнде. Терем-теремкей. Теремкейдә кем яши? Мин Себен безендек. Син кем? Мин тышкан шыелдык. Әйдә бергә яшибез. Тычкан шыелдык теремкей ишене кергән икән. Шул көннән алар теремкейдә икәү бергә яши башлаганнар. Бер вакыт теремкей яныннан бака бакылдык үтеп бара икән. Ул тутаган да сораган. Теремкей. Теремкейдә кем яши? Мин Себен безендек. Мин тышкан шыелдык. Әйдә бергә яшибез. Бака теремкей ишене бер сикерәүдә кереп тә киткән. Хәзер инде балар өчәү яшиләр. Бер вакыт теремкей янына куян чабып килгән. Терем-теремкей. Теремкейдә кем яши? Мин Себен безендек. Мин тышкан шыелдык. Мин бака бакылдык. Син кем? Мин кука куян. Әйдә бергә яшибез. Куян теремкей ишене бер сикерүдә кереп тә киткән. Шул көннән алар теремкейдә дүртәү яши башлаганнар. Хәйләкәр төлке дә теремкей яныннан узган. Ул да теремкей янына туктап, тәрәзәгә шакылган да сораган. Терем-теремкей. Теремкейдә кем яши? Мин Себен безендек. Мин тышкан шыелдык. Мин бака бакылдык. Мин кука куян. Син кем? Мин хәйләкәр төлке. Әйдә бергә яшибез. Хәйләкәр төлке дә теремкейгә кереп урнашкан. Сары бүре чабып барганда тәрәзәдән караган да сораган. Манда кем яши? Мин Себен безендек. Мин тышкан шыелдык. Мин бака бакылдык. Мин хәйләкәр төлке. Әйдә бергә яшибез. Бүре дә теремкейгә керә. Шулай итеп, алар теремкейдә җырлый-җырлый яши башлыйлар. Менә теремкей янына зур аю килеп чыга. Терем-теремкей. Теремкейдә кем яши? Мин Себен безендек. Мин тышкан шыелдык. Мин бака бакылдык. Мин кука куян. Мин хәйләкәр төлке. Мин бүре. Син кем? Мин зур аю. Әйдә бергә яшибез. Аю теремкейнең төбесенә үрмәли, теремкей шатырт-шатырт сатала башлый һәм таралып китә. Җанварлар өйдән көчкә чыгып өлгерәләр.